Исәнмесез. Dünya студиясында қонақта бик қызықлы шәхес. Ул Краснодар крайында, Краснодарда яшәүче милләттәшебез Валид Якупұлы Рахматуллин. Ул эшче, истребитель. Һәм ул Казанга бик қызык сәбәп белән килгән. Казан урамнарының берсендә, Рихард Зорге урамында ул Рихард Зорге дигән Советлар Союзы героена һәйкәл куйды. Инде яхшырап танышыйк. Ничек сез бу һәйкәлне куйдыгыз? Сез ничек барып чыктыгыз Краснодарга? Һәм ничек итеп Казанга хәзер килдегез? Менә күпме сорау туа һәм сез танырга, атаклы булырга лаеклы шәхес. Шуңа күрә аңлатыгыз әле. Булдыралсагыз, сез бит инде шул якта туып үскән дип аңлыйм. Краснодарский крайдан да. Кайсы шәһәрдә? Исәнмесез дуслар, исәнмесез иптәшләр. Мин тудым Краснодарский крайда. Бездә татар авылы бар, ике татар авылы, берсе Киров, икенчесе политотдел. Шул җирләрдә мин тудым. Мин әтиләр, әниләр Казаннан 22-23 елларда киттеләр монда голодовкадан. И ары килеп басылдылар, авылны тездиләр уже инде. Ул булмаган сезнең. Yok, bize orman içinde birdiler jirine. Kirov, da. Orman içinde, ormanı karşılaş itip, şunda avulunu tezdiler. Nilerini indi, ülerini tezip koydular. Şunda ben tudım, 61 yılını. Мен әтием сугышны узды, китте добровольцем с 7 классами образования, катте старшим лейтенантом. Меня 16 яш, әтием үлді сугышнан раналары сказғалайыз. Әнееме 9 ел бойылына туды. Сен 16 яш чағында әтиең вафат болды енді, бит? 16 яшда, мен әтиіз қалдым. Әнеем бізді жиді баланы көтерді. 20 мая әнемнің день рождениесін уздырдық. Бізге зур рахмет конгресска, что ұнытмадылар, поздравить еттілер, сағындылар. Әнем елғады да біраз біләлер. Әнем сені Казанда. Мен 14 ел армияда служить еттім. Школны бітіргеч техникумны оқыдым. Анан бітірдім Армавирский летный высшее военно-авиационное училищені. Анан 14 ел армияда служить еттім. Армияны уволиться ителдім по состоянию здоровья, по льготный нелер білән, квартира да алдым, пенсия да алдым. И киттім енді бизнесқа. Бизнесқа кергеч, акча тадындым зарабаттерге. И шул вақытны енді карап трамничек біздің ауыларға авыр. И появилось желание и возможность булшырга, картларга, ауларда. И инде продукты питания алып китереп бирәйдем администраторлар. Татар кешеләрне. Да, ике татар авылда. Татарларга, да. Милләттәшләргә ярдәм иттегез. Үз хисабыгыздан продуктлар. Үз хисабыбыздан, да, үз хисабымнан, да, минем семьядан. И китерәйдем администраторга бирәйдем, мәтәм син үзең кара, кемгә бирергә, кем яллырак, кемгә ни үзең распределяй. И шулдан миңа йөрәгемә килде булышырга безнең татар халыгыма. Анан мен дирекке килді мечетне тезерге, мечетне мен тездем политотделда. Алла бирсе килә елга уже мечет эшлидер, біраз не бар, но ачырга уны җиде елны ачабыз үзен. Татар авылында. Ул менің семьям койды, менің семьям, катаным татар, біз бір ауылдан. А шул памятник ничене болды. Значит, 5-6 ел назад меня дусларым Казаннан обратились, безда бар Альведино, Пестричинский район, что герой Советского Союза Гаврилов Петр Михайлович, анда туган иде безнең землягыбыз була, Керашин татар. Авыл дер Краснодарда картайып үлде. И біз жиынып, инде мен материаллар, нелер, раскопкалардан китердік, и дуслары біз білән анда ачтық музейны. А ничек инде болды памятник бойынша, меңа 15 елны, бір зор неде, Сабандуйда очраштым бір яқшы кіші білән, Сердюков Михаил Леонидович білән. А он ЮЗЕ разработал программу «Аллея российской славы». И ЮЗЕ, как скульптор Ясыдыр шул памятник, ЮЗЕ проектирует, и ке проект үзінде. И мен карадым да мәтәм, Михаил мәтәм, а если мен сеңа закажу Татарстанга куйырга, менен туганым жирем тегел, но менен яраткан жирем, менен исторический родинам, менен ерәгім бире, менен семьямның ерәгі бире.
Валигер, настан әтерсендер, шуны ясармын дер. А сиңа дер, да мен еще и пойду как партнером, как спонсором. Мәдам ярый. И без согласовали инде ул памятникларны кайсыларны ул бар образцы кемне ясап куйдырга бирі и увязали, что бар урамы Рихард Зорге. Аның ни өчен Зорге икәнен дә белмәгән кешеләр дә бар әле. Да. Яшьләр каян белсен аны? Зорге. Вот именно кем ул була. И вот ясадтык, яз башына ул җенде готовыйды, машина белән китердек үзен. И вот хәзер глава администрации, администрация президента, администрация правительства Ильдар Шавкатович под кураторством Рустам Нургалиевича, потому что Рустам Нургалиевич белән выбирать иттек нинди памятник набиры, или Петр Первый, или не. А мин карадым да Рихард Зорге. Рустам Нургалиевич айтты, давай Рихард Зоргены безгә, ул уже к месту, он герой Советского Союза. И без вот согласования президента Татарстана шул памятник ясаттык та китереп куйдык и беген ачтык инде. Вот шулай инде булып чыкты. Менә шундай егетләр бар безнең татар халкында. Ул инде хәзер Валид Татарстан премьер-министры Илдар Халиковның киңәшчесе, шушы Көньяк округ буенча. Һәм киләчәктә бу химиячылык эшен татарларга ярдәм итүен дәвам иттерәсезме? Нинди планнар бар? Мин бир килгәч берче радуюсь инде ничек әтергә. Шатланамын, да, шатланамын, что мин туган әниләрем, әтиләрем җиренә килеп төшәмен. Мин татар дусларыма, татар предпринимательләргә, бизнесменнарга, Казанның предпринимательләргә, минже әтмимен, мин татарга гына должен куярга. Но Татарстанның предпринимательлары кайсы татарлар тигел, алар тоже безгә яныбызга бассыннар да, и давай без Казанны күтәрәбез, Россияны күтәрәбез. Бездә бар героиня Отечественной войны, летчица. Мәхүбә Сатланова, да. Дусларыбыз, давай җыенабыз бергә. Аларга төзәбез. Шул ук аллеяда памятник. Ул сәвап булыр берчесенә. Балаларга в первую очередь сәвап булыр. Якында гына шунда үтә. Конечно. И ул аллея бездә булыр, как музей булыр. Балаларны китерерләр дә әтерләр. Вата урам. А кем ул урамы? Балалар, кайсы балалар бездә бар, кайсылар белмиләр, нинди сугыш булды. Кем белән воевали, кем выиграть итте, кем победителем чыкты. Без балалар өчен эшлибез инде. Безнең балалар белсәләр, без уже спокойно можем и на пенсию китәргә инде. Менә шулай итеп, безнең дөнья студиясында Краснодардан, Кубань җиреннән килгән татар кешесе, үзе шунда туган, ләкин күңелендә татарлык булган, аның тормыш иптәше дә татар һәм күңеле дә татар, әти-әнисе дә шунда яхшы итеп тәрбияләгәннәр. Әнием берче безне имени дә, без җидәв имени дә, именин братларымы да, сестраларымы да берче әтәйдиләр, воспитывали, әнием хәзер дә әтә. Эшлә яхшы эшне, 10 кат күбрәк катер үзеңә. Кайты эшләсәләр, прости кешегә. Но яхшы эшлә, сиңа кайтмаса, баларыңа катер. Калдыр артыңнан яхшы эшләр. Менә син татар менә шулай була ул. Валид Рахматуллин. Краснодарда туган. Казанга китереп Рихард Зорге һәйкәл куйган һәм хәзер Мәхүбә Сатлановага да һәйкәл куярга җыена ачучы.